Eyde başlıyoruz mu Dilşat? Eyde başlap qarayk. Uylandırıp Zülfire, былай булмый бит инде. Тирилергә кирәк. Uylandırıp, muңlandырып, оппак қар құйыла. Тәуге қарлар, тәуге ярдай, йөрәккә уйыла. Жанны телеп, бөтерелеп, оппак қарлар яла. Беренче қар тәуге ярдай, бик хәтердә кала. Жанны телеп, бөтерелеп, оппак қарлар яла. Беренче қар тәуге ярдай, бик хәтердә кала. Онытылмай, оныттырмай, эшләремә кереп, кереп юкка чыгар бу кар, тәүге сөю кебек. Жанны телеп, бөтерелеп, оппак карлар яла. Беренче кар тәүге ярдай, хәтердә кала. Ой, рәхмәт. Касыя конверсияңны. Кавышалмай сагышланган йөрәк мәңге янар. Җиргә төшкәнче үгереп, бетә беренче кар. Жанны